Роза Мулланурова, Яшел яулык. Тәбризләр 3 малай үсте. Ул төпшеге иде. 40-ка да җитмичә иң алдан ул китте. Абыйлары әйбәт кенә урыннарда утыра торган хәлле, дәрәҗәле ир-егетләр. Фатирлары да шәр бүлмәле. Тик берсенә дә сыймады кыршык кадәр бер карчык. Баргалап кайткалап йөрде йөрүе. Әни, үзебездә генә тор дигән сүзне ишетәсе килгәндер. Ылыгайган, акыл кергән саен баланыкына тарта бит картлар хылкы. Акылның кергәне дә чыга башлый ахыры. Һәр кайсына кадерле, кирәкле буласы килә иде аның да. Алма кебек улларым бар дигәнне баштарак еш кабатлады. Аннан сирәкләтте. Тик тормас бала чага янында да җиңел рәхәт түгел иде бугай аңа. Алыгайган көндә тынычлык, ялгызлык тансык шул кешегә. Яз көне авылын сагынып кайтып китте дә, бүтән әйләнеп кайтмады бахыр. Адашып йөргәндәй, чит ятлар арасында вафат булуын ишеткәч, сыгылып төште Сәрвәр. Ак күңелле, намазлык өстендә генә утыра торган карчыкны ник чыгарып җибәрде соң? Түрендә генә утырырга үгетләмәде. Артык түгел иде бит. Бала чагага күз кылак булыр диде. Баксаң, аның үзенә күз кылак кирәк булган. Карап бетерә алмады, гүяки үзен гаепле итеп тою хисе бик озак вижданын газаплады. Бүләк яулык белән башын кысып бәйләгәч, чыннан да рәхәт бер җиңеллек тойгандай булды ул. Сулкылдап, сызлап, үзәгенә үткән шигәләрен әнкәсе сыман бетсен китсен, имеш-имеш шул булсын, минем кулым түгел, Гайшә Батман кулы дип сылау, сыйпау, шифа бирдеме, әллә чыннан да хикмәт кайнанасы бүләк иткән яулыкта идеме? Күп тә үтмәде, авырту чигенде. Һава сулап, кибет базар тирәләрен урап кайтсын әле менә. Хайт, моны яңа мода чыгарган дип көлде Фәрхия. Ул гадәтенчә буявы купкан эскәмиядә үз уйларына чумып утыра иде. Әйдә, ялыйт бераз, гел чабарга димәгән сиңа да. Нинди түбәтәй ул башыңда? Түбәтәй белән яулыкны айыра белмәгән Фәрхия яныннан бүтән чак булса, вакыт юк дип, җилтерәп үтеп кенә китәр иде Махи Сәрвәр. Бүгенге көн бүтәннәренә охшамаган. Үзгә шул. Бәйрәм бүген. Яшел яулыкның табылган чагы, туганнарның сагынылган чагы дип, гүя җаны кыңгырау кага. Яулыкны әйтәсеңме? Ышанасыңмы? Кайнанам бүләген 30 ел элек югалткан шушы яулыкны таптым бит. Менә шушы башыма ябуым булды. 3 көн буе сызлап интектергән башым җибәрде бит. Хикмәти Хода. Кул белән алып ташлагандай үтте дә китте авырту. Гыйбрәтләр күп инде җир йөзендә. Шаккатырлык бер хәл сөйлимме үзеңә? Дип элеп алды Фәрхия. Сөйлә дигәнне көтеп тормады, тизеп китте. Япь-яшь чагым. Яшел чагым бар иде бит минем дә. Әни ширли башлады. Кура җиләге ашыйсым килә ди. Эзми куймый. Әле җәй башы гына, куралар чәчәк татмаган. Шулай да тырыс алып, киттек без энем белән урманга. Йөрибез. Бер заман килеп чыктык бер аланлыкка. Исебез, акылыбыз китте. Кызыл яулык япкандай җиләклек. Кымарланып җыябыз кайын җиләген, җыябыз, савытыбыз тулмый гына бит. Җиләк басыла, арып биттек. Энем әйтә, кайтыйк, караңгыда төшеп килә, яудашырбыз, иртәгә күршеләрендә ертеп кабат килербез ди. Кайтсак, әниебезгә җиләкне тәки авыз иттерә алмадык. Гомерлек үкенеч булып калды. Әнине җирләгәч, кеше аягы басмаган теге аланлыкта
җиләк күп калды дип эзләп киттек. Йөрдек, тәмам хәлдән тайдык. Таба алмадык җиләкле аланны. Маһисәрвәр колагының шите белән күршесен тыңлый. Ә күңеле һаман кайнанасын уйлый. Изге ниятле, ак күңелле карчык иде. Урыны җәннәттә булсын. Ник теләген үтәмәде, әнкәй димәде икән? Тискәрелек идеме бу? Бала-чага кирәклегеме? Исән булсалар, үзенекенә генәме кайнанасына да авыз тутырып, әнкәй дип рәхәтләнеп дәшәр иде дә бит. Юк шул инде алар. Кайтарып алып булмый үткәннәрне. Рухлары шат булсын дип, Коръән укытып, 5-6 карчык җыеп, мәҗлес уздырып алсаң гына инде. Фәрхия һаман нидер сөйли икән әле. Безнең авылныкы түгел, күрше авылдан иде бугай. Шулай бер вакыт мүк җиләк ашыйсы килеп базга төшкән бер йөкле хатын. Төшсә, исе киткән, мүк җиләге токта кебек сарышкан ди. Капкалаганда тукта, савыт алып төшеп җыйым дип, менеп яңадан төшсә, җилләр искән, берни юк имеш. Күршесенең китәргә кузгалганын күреп, ашыгып сөаль яудырды Фәрхия. Сезнекеләрне әйтәм, артырга исәпләре була бугай. Киленеңнең йөреш торышыннан шуны сиздем. Аш талымламыймы әле, мүк җиләге мазар. Иеңдәгене күршеңнән сыра. Шул буламы бу? Алай да сер биреп торамысың? Шулай шул дигәндәй, баш кагып куйды Маһисәрвәр. Икенче бала бик кирәк инде, бик кирәк. Икене бергә сана, берне юкка дип, белми әйтмәгәннәр шул. Ике белән дә тукталмаслар әле, бәхетең аягыңа уралган шул синең майпәрвәз. Хәзер ипотека дигәннәре белән фатир алганда да файдасы зур диләр бит, дип сүз узайтуына. Үзләре белер, безнең бурыч билгеле, юкларга, кысылмаска дип, бу сөйләшүгә нокта куярга ашыкты Сәрвәр. Ә күңелендәге кыңгырау шыңлый да шыңлый. Кемгә сыйынайм дисеңме? Барысы да бик гади. Сабыйларыма. Жан җылысын биреп кенә жан тынычлыгы, наз рәхәтлек алып була. Жан җылысын биреп кенә жан тынычлыгы, наз рәхәтлек алып була. Мәңгелек канун бу. Тормыш кануны. Яшәү кануны.